Быйыл янғында һәлак булуучылар саны артқан. Был турала Башкортостан хөкүмәтендә узган гадәттән тыш хәлдәр һәм янгын хәвефсезлеген тәэмин итү буенча комиссия утырышында белдерелде. Статистика мәгълүматлары буенча быйыл утта 258 кешенең гомере кыелган. Был елдың ошо угысыры менән сагыштырганда өскә күбрәк. Үлем осрактары бигрәк тә сатлама һуыктарда яки байрамдар мәлендә теркәлә. Алда яңа ел байрамдары белгечләр был осырда хәвефсезлек кагыйдәләре хакында онытмаска сакыра. Янгын һүндерүчеләр дә көсәйтелгән режимда эшләй, алдан рейдтар оештырылып, аңлату эшләре алып барыла. Белгечләр әйтүенчә, шул ук вакытта кышкы осырда һуга батучылар кәмей. Әмма уяулыкты югалтырга ярамай. Каникул мәлендә бәла-каза еш була. Һуга батучылар Өфе, Иглин райондарында еш теркәлә. Үткән елның үс айында гына октябрь һәм декабрь айдарында 6 балыкчы һәлак булган иде. Был елда әле һуга батучы балыкчылар юк. Буңа карамастан, кызганычка каршы балаларның һуга бату куркынычы туды. Һуңгы айда гына 5 бала һәлак була язды. Уларды вакытында коткардык. Бүтәһе үтүс ел эчендә 13 кеше һуга батты кышкы осырда. Һәр икенче һуга батучы балыкчы һәм 10-нчысы ул бала кеше була.